үзенең максатына бара торган Михаил Гурман, ул Иван Франконың Урланган бәхет спектаклендә. Я! Әйт! Минеке буласыңмы? Михаил! Аллаһ өчен минем белән алай сөйләшмә! Мин ир хатыны вәгъдәләшеп чыккан ир хатыны. Андый нәрсә турында уйлау гына да гөнаһ миңа. Гөнаһ! Ә менә миңа вәгъдә биреп тә, бүтән кешегә гел чыгу гөнаһ түгел идеме? Менә минем бәхетемне урлау гөнаһ түгел идеме? Соң минеке дә урланган бит, җаным. Минем йөрәгем дә теткәләнгән бит. Бер җан көе генә бирделәр дә. Килделе киттеле нәрсә бит, барысы да көлә үзеннән. Үткәне дә сүткәне дә мыскыл итә. Җитмәсә син җаныма тоз сибәсең. Юкка үрсәләнәсең. Юкка үрсәләнәсең. Әгәр дә әйткәннәрең дөрес булса, минеке бул. Безне аеручыларга, бәхетебез каракларына үч итеп, үз бәхетебезне үзебез кире урлыйк. Ходай язганнан узып булмый, Михайло. Ышанма юкка. Ходайга кеше газабы кирәкмени соң аңа? Ичмасам калган гомеребезне бәхетле яшәп үткәрербез. Ә күпмегә барыр соң ул? Бәхет. Бәхет озын гомерле булмый. Аның гомере бик кыска. Бары бер көн, бер сәгать, бер мизгел. Артист өчен сәхнә бер эш урыны булса, әле бит аның телевидение, радио дигән әйберләре дә бар. Әлбәттә.